Исәмісі Чолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты студияда мин Румил Карамиев, хәзер игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Чолыда 2 ел эчендә куркынычсыз шәһәр проекты гамәлгә ашырылырга тиеш. Бу юнәлештә нинди эш алып барыла? Безнең материалда. Өлкән шәһәрдәшебез инде 2 ел үз пенсиясын ала алмый. Гаеп улында. Хәнифә әби ярдәм сорап безнең койнар элемтәгә шалтыратты. Татарстанның инициативалар картасына чаллы яшьләре 20дән артык идея тәкъдим иткән. Кайсы проектлар матди ярдәмгә лаек дип табылды, Гүзәл Шихапова белеште. Ипподромны Сабан оештыруга әзерләр эшләрнең барышы белән Айгөл Юнусова да танышып кайтты. Илнең 58 төбәгеннән 400дән артык спортчы. Алабугада яшьләр арасында тэквондо буенча Россия беренчелеге үтте. Чалда барлык йортларда күп функциялы домофоннар күзәтү камералары куелачак. 2 ел эчендә куркынычсызлык шәһәр проекты гамәлгә ашырылырга тиеш. Әлегә яңа төрле домофоннар 50дән 02 һәм 18дән 16 йортларында урнаштырылган, әмма бу айда ук аларның саны тагын 1 дистәгә артачак. Яңа җайламалар халыкка кирәкме? Хәбәрчебез ачыклады. Фәниса Дәүләтова видео күзәтү җайланмалары урнаштыргач, идән тыныч күңел белән чыгып китә алам ди. Әгәр ул бу була калса, ул шәһәр хакимияте бинасында урнашкан мәгълүмати технологиялар идарәсенә мөрәҗәгать итеп, подъезд янында кемнәр йөргәнен, кемнәр кергәнен белә алачак. Мен бакчага китәм. Бакчага китәм дә 2 көнгә бер, 3 көнгә бер генә кайтам мен монда димәсәң. Күргәнем юк аның эшен иләрне. Хәзер вроде подъездда чисто. 50дән 12 йортында әлегә домофоннар һәм видео күзәтү җайланмаларын берничә подъездга гына тәҗрибә өчен урнаштырдылар. Бердә яшәүчеләр бу проектны уңай бәяли, әлеге домофоннар аша ашыгыч ярдәм, полиция, газ хезмәткәрләрен, хәтта таксида чакыртып була. Вдруг экстренная помощь. Вот я Бәлки тиз арада ярдәм кирәк булыр. Телефон артыннан өйгә йөгергән арада кеше үлеп тә китергә мөмкин. Мин ашыгыч ярдәм күрсәтү номерын домофоннан тиз генә җыя алам. Сугыша калсалар тиз генә милиция чакыртам, бик җайлы. Кайбер шәһәрдәшләр мондый домофоннар өчен өстәмә акча түләргә кирәк дип борчыла, әмма тарифларга бернинди үзгәрешләр кертелмәячәк. Гомумән видео күзәтү урнаштыру белән бергә телевизион антенна эчендә бушлай хезмәт күрсәтеләчәк. Хәзер провайдерлар белән сөйләшүләр алып барыла. Коммерческие компании, предоставляющие. Коммерциялы оешмалар һәр фатирда күрсәтергә тиешле каналларны өзәләр. Барлык фатирда да 23 канал күрсәтергә тиеш, әмма алар үз хезмәтләренә бәяне арттырыр өчен шундый юлга баралар. Бүгенге көндә 150 йорт күп функциялы домофоннар урнаштыруга гариза язган. Июнь аенда 10 йортта видеокамералар һәм домофоннар урнаштырылачак. Беренче булып мондый җайланмаларны җинаять күп булган районнарда, күпләп машина торган ишек алларында һәм башка проблемалы йортларга куячаклар. Моннан тыш балалар бакчаларда куркынычсыз шәһәр проектына кушылачак. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. 2 ел өлкән шәһәрдәшебез үз пенсиясын ала алмый. Ул үзенең улын гаепле. Ират әнисенең банк картасын тартып алган. Хәнифә әби ярдәм сорап безнең койнар элемтәгә шалтыратты. Тулырак алдагы сюжетта. Улым начар, бик начар хылыклы, бик начар. Анда булга батты. Бөтен тәнем авырты. Хәнифә әби үзе эшләп алган пенсиясеннән мәхрүм файдалана. Акчасын 60 яшьлек улы үзләштерә. Хәнифә әби безнең койнар элемтә телефонына шалтыратып ярдәм сорады. Берничә ел элек ул улына генераль ышаныч кәгазе язган, әмма улы аңа азык-төлек алып кайтмый, тиешенчә тәрбия бирми. От бар пенсиямны барып алды, миңа бирмей. Үзенә генә тота. Тиңе кызга бирә, хатынына бирә. Шуңа күрә миңа китерсеннәр иде минем хакымны. 78 яшьлек пенсионер дарулар белән генә яши. Ул икенче төркем инвалид. Култык таяклары белән генә хәрәкәт итә. Урамга бик сирәк чыга. Суткычта ашамлыклары да бар, әмма аларны пешереп ашыгына алмыйм ди Хәнифә әби. Социаль хезмәткәрләрне яллау өчен акчасы юк. Инде 2 ел пенсиясеннән кулына алганы юк аның. Продукты кто приносит? Продукты күршедән килә, улдан килә. У нее Әбинең пенсиясын ышаныч кәгазе буенча почтадан улы ала иде. Хәзер әлеге документның срогы беткән. Бу аның улының пенсияне алырга хакы юк дигәнне аңлата. Йөри алмаучы өлкәннәр өчен пенсия фондында күчмә хезмәт эшли. Ул Хәнифә әбигә документларны рәсмиләштереп, пенсиясын почтальон китерә торган итеп көйләргә ярдәм итәчәк. Чаллыда 140 меңгә якын пенсионер яши. Аларның 100 меңе акчаны банк карталарыннан я саклау кенәгәләреннән ала. Калган 35 меңенә пенсияләрен почтальон китерә.
Ойгүл Юнусова, Гүлназ Хасенова, Илнар Харисов, Яңалыклар. Шолы ТВ каналының қойнар элемтә телефоны тәулек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Қойнар элемтә телефоны 51 31 31. Дәвам итәбез шолы яшьләрнең Татарстан инициативалар картасы белән таныштырдылар. Хәер, күп кенә яшьләр әлеге проектның катнашчысы да булырга өлгергән. Казан активистлары республиканың интерактив картасын уйлап тапты бирде. Һәркем Татарстан өчен кызыклы һәм файдалы булган фикерләрен җиткереп ала. Карта әле 4 ай гына эшли, шуңа да карамастан, ярты меңгә якын идея тормышка ашырылырга тора инде. Проекты, вот они находятся. События, эксперты и люди. 400-дән артык республика кешесе җибәргән проектлар барысы да бер сайтта. Алар арасында инде гамәлгә ашырылганнары да бар. Шәһәрне төзекләндерү, яңа архитектур мөмкинлекләр, шәһәрдәшләрнең ялларын уздыру буенча тәкъдимнәр бар икән, инициатив карта сайтына кирип теркәлергә генә кирәк. Люди реально заявляются, да? Дөрестән дә катнашырга теләүчеләр күп, без шулай булыр дип көтмәгән идек. Кайбер инициативалар резервта, аларны белгечләр тикшерә. Алар кайчан картада күренер төгәл әйтеп булмый, чөнки гаризалар күп. Проектны махсус белгечләр тикшерә, Чаллыдан 20-дән артык проект тәкъдим ителгән. Алар арасында Вела кофе, Мансардада офис, аутизм белән авыру балалар өчен тернәкләндерү үзәге һәм шәһәр республикада яшәү шартларын яхшыртуга юнәлдерелгән башка проектлар бар. Әтиләр маршы проекты авторы Эдуард Жесков төрле чаралар уздырып гаиләдәге бердәмлекне саклап калырга тели. Последнее время отцы больше... Соңгы вакытта әтиләр гаиләне финанс яктан тәэмин итү белән мәшгуль. Гаилә өчен вакытлары аз кала. Безнең проект ярдәмендә әтиләр ял көннәрендә балалары белән бергә төрле чараларда катнаша. Чаллыдан 2 идея матди ярдәмгә лаек дип табылды, шулар арасында әтиләр маршы да. 2 проекта получат небольшие гранты. Сәяхәт итүче скетчбук проекты 10 мең сум, әтиләр маршы 15 мең сум күләмендә акча алачак. Сумма зур булмаса да активистларга проектларын тормышка ашырырга җитә. Алар бу идея белән күптәннән янып йөри. Чаллыдан тәкъдим ителгән башка проектларда белгечләрдә зур кызыксыну уяткан, әмма әлегә тәкъдимнәрне шартларга туры китереп төзәтәсе бар. Кемгәдер фотосурәтләр, кемгәдер мәгълүмат өстәргә кирәк. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Яңалыклар. Зәп бистәсендә яңа әкият аллеясы ачылды. Парклар һәм скверлар елы уңаеннан Жилком сервис идарә итү компаниясе 17-24 йортында яшәүчеләр өчен әнә шундый бүләк ясады. Ташландык территория урында хәзер ял итү мәйданы бирде, бәйрәмнәр дә үткәреп була, сәхнә, тамашачылар өчен эскәмияләр дә бар. Әкият аллеясын ачу тантанасында башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәктиев катнашты. Шәһәрдә мондый ял итү мәйданнары күбрәк булырга тиеш дигән фикерне белдерде. Әйтергә кирәк, Жилком сервис идарә итү компаниясе үз территориясендә тагын шундый 3 сквер булдырырга ниятли. Киләчәктә бәйрәмнәр үткәрергә җыенабыз. Инде без кулыбыздан килгәнчә бу участокны сакларга тырышырбыз. Чтобы вандализм булмасын, бату сындырулар булмасын өчен порядок ясарга тырышырбыз инде. Бик молодцы, бик рәхмәт, бик чиста. Шул хәтле мондый нене күргән юк. Хәзер бакчаларны сатып шушында гына утырырга уйлыйбыз. Чаллы Сабан туе 13 июньдә шәһәрнең 2 мәйданында узачак. Ярбой паркы һәм ипподромда соңгысында от чабышларыннан тыш кече Сабан туе мәйданында оештырылачак. Хәзер бирдә әзерлек эшләренең кызган чагы. Алар белән хәбәрчебез Ойгөл Юнусова да танышты. Здесь еще круг красивый, отдельного цвета зеленого. Быел ипподромда от чабышы гына түгел, концерт программасын күрергә, уеннарда катнашырга да мөмкин булачак. Сәхнә инде урнаштырылды. Эшчеләр утыргычларны төзекләндерә. Эш кораллары тавышы тынмый. Зәмил абый инде 9 ел рәттән ипподромны Сабан туен әзерли. Сабан туен үткәрү өчен әзерләйбез, ремонтлап, буяп, аграбызны хәзербез, урысларны ясап, ремонтлап бетереп, тигезләп, нарысын буяп, сдавать торгә. Народ отсюда поднимется. Ведущий оттуда получается, да? Милли орнамент белән бизәлгән сәхнәгә Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе җитәкчелеге дә бәя бирде. Безнең телерадиокомпания ипподромда узучы Сабан бәйрәменең мәгълүмати партнеры. Күңел радиосы бәйрәмнең концерт программасын әзерли. Бүтән күңел радиосын алып баручыларын бер урында, бер җирдә барсын бергә күрергә мөмкинлек булачак. Һәм инде безнең Чаллы шәһәренең күренекле артистлары безнең белән бергә булачак. Уеннар бик күңелле оештырылачак, бик күп кунаклар килә. Күчмә киңәшмәдә бәйрәмнең җыр бию өлешеннән тыш уен ярышлар үткәрүгә игътибар бирелде. 15 төрле милли уен киң майданда оештырылачак, балалар өчен күңел ачу майданчыклары, трибуналар ортында була. Принимая во внимание, что Парк Победы попал под реконструкцию, в этом году уже начато проектирование, изыскательские работы на Парке Победы.
Җиңү паркы төзекләндерү программасына эләкте. Инде бу ел урында проект эшләре башкарыла. Шул сәбәпле башкарма комитет җитәкчесе ипподромда кече майдан булдыру карарына килде. Биредә концерт программасы, уеннар, ярышлар оештырылачак. Бәйрәмгә берничә көн кала ипподромны флаглар, плакатлар белән бизәячәкләр. Айгөл Юнусова, Арат Закиров, яңалыклар. Сабантуй гүзәле бәйгесенең финалы якынлаша, 35 кыз сайлап алу турын үткән инде. Шуларның 8-е финалга чыкты. Кызлар арасында өлкән сыйныф укучылары, студентлар, шәһәрнең оешма предприятие хезмәткәрләре бар. Хәзерге вакытта репетициялар бара. Сабантуй гүзәле исеменә лаек туташ 10 июньдә билгеле булачак. Финал Сара Садыкова исемендәге концертлар залында үтә. Балалар рәсемнәре открыткаларда сурәтләнәчәк. Бүген сәламәтләре шикле балалар арасында рәсемнәр бәйгесенә нәтиҗә ясалды. Кичкенә шәһәрдәшләр парклар һәм скверлар җиңү салюты әкиятта кунакта темасына иҗат итте. Я нарисовал парк. Мин Чаллы паркын сурәтләдем. Әгәр дә мөмкин булса, мин шәһәр паркын бөтенләй башкача төзер идем. Я нарисовала солдата. Мин солдат ясадым, бу минем бабам. Я нарисовала рисунки на тему «Моя сказка». Мин җиңү салюты темасына рәсем ясадым. Бу бик кызыклы тема. Рәсемемне 9 май бәйрәменә багышлыйм. Алабугада яшьләр арасында тэквондо буенча Россия беренчелеге үтте. Илнең 58 төбәгеннән 400дән артык спортчы катнашты. Татарстанның җыелма командасы гомуми зачетта 4-нче урынны алды. Дарья Ищенко финал чыгышы турнирының бизәге булды. Ул соңгы секундларда диярлек көндәшеннән өстен чыкты. Спортчыны алга табада мөһим ярышлар көтә. У меня очень много стартов впереди. Мине алда да күп ярышлар көтә. Минем бу җиңүем Европа беренчелегендә катнашу өчен кирәк. Ул Венгриядә була. Аңа кадәр мин студентларның җыелма командасы составына кердем. Студентлар арасында Европа беренчелегенә ярышлар көтен Хорватиядә узачак. Хәзер беренче чиратта Россия кубогы ярышларында катнашасы бар әле. Россия кубогына ярышлар июнь айында Чаллыда булачак. Ярышлардан кала биредә киләсе елның Европа чемпионатының кайда узуын хәл итәчәкләр. Спортчыларны Татарстанда кабул итәргә мөмкин. Безнең спортсменнар бөтенесе шунда әзерләнәләр хәзерге вакытта. Бу соревнование безнең тоже Кубок мирга отбор булачак. Но минем уйлау буенча безнең әйбәт выступать итәрләр дип уйлыйм да спортсменнар. Үзебезнең стеналар теге булыша диләр бит инде спортсменнарга. Мин әйтәсем килә үзебезнең болельщикларны сразу дәшәсем килә. Эшатнасының 2нче көне менә шундый яңалыклар алып килде. Мин сезнең белән саулашам. Иртәгә Чаллы ТВ телеканалында һичшиксез очрашырбыз. От них нужно избавиться. Главное вовремя их обнаружить. Оснащение медицинских центров Pet Technology позволит на самых ранних стадиях обнаружить новообразование, чтобы вовремя начать лечение, или поможет вам убедиться в собственном здоровье. Pet Technology. Жизненно важно узнать вовремя. Күңел радиосы Тукай районы Сабантуйына чакыра. Бәйрәмнең кунаклары эстрадыбызның иң үзенчәлекле, кабатланмас тавыш иясе Әлфинә Әсхәмова. Татарстанның от казанган артисты, 90-нчы еллар йылдызы Рамил Миндияр. Һәм күңел алып баручылары. 6 июнь көнне Кызыл Байрак авылында очрашырбыз. Сабантуйның партнеры Кирпеч сервис җаваплылыгы шикле җәмгыять. Камгес Энергострой капиталь төзелеш идарәсе җаваплылыгы шикле җәмгыять. Хөрмәтле шәһәрдәшләр һәм шәһәребез кунаклары, сезне 10 июнь 19 сәгатьтә Сара Садыкова исемендәге концертлар залына Сабантуй гүзәле 2015 бәйгесе финалы карарга чакырабыз. Ярышчылы шәһәрнең иң гүзәл кызын сайлаячакбыз. Килегез, үкенмәссез.
Шолы яр проекты кысаларында Берег яр инвестицион проекты алга таба үсүен дәвам итә. Әлеге проектка балалар мәйданчыклары һәм машина кую урыннары булган 30 заманча уңайлы торак йорт керә. Кварталның төп өстенлеге Улкама яр буе зонасында урнашкан. Елгага ирекле чыгу юлы һәм искиткеч гүзәл панорама. Яр проектына 2 генә ел, әмма ул Шолыда актив төзелеш мәйданы буларак танылып өлгерде. Хәзер бу проект күчемсез милек базарында да зур кызыксыну уята. 2 ел дәвамында 18 йорт төзелгән, шуларның 10-сы инде куллануга тапшырылган, калган 8-е ел озагына кадәр сафка басачак. Идарә итү компаниясе дә уңышлы гына эшләп килә. Фатирларның мәйданы 50 квадрат метрдан алып 145 квадрат метрга кадәр. Аларда индивидуаль җылыту системалары урнаштырылган. Яртырак комплексы яхшы сыйфат һәм уңайлыклар яратучылар өчен. Бирегә үзеңә кайтып, чын мәгънәсендә рәхәтләнеп ял итәр өчен барлык шартлар тудырылган.